Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Это, я считаю, что какая-то мошенническая схема. Эчке эшләр идарәсе актуаль вазгыятьләр уртаклашты. Техника белән эшләгәндә машиналар бит инде бик нык безгә кымашаулый. Азнакайда халык турында кайгыртып, юлларны кардан арындыралар. К заявке необходимо приложить следующие документы. Газга тоташтыру федераль программасы буенча газсыз йортлар зәңгәр ягулыкка тиенәчәк. Агымдагы елның 25 көне эчендә Әлмәт полицейскийлары 23 җинаять теркәгән. Бу узган елның гыйнвары белән чагыштырганда 2 тапкырга ким, тик әлмәтлеләргә салынган зыян күләме бу суммадан күпкә артыграк. Күпчелек очракта бу заманча технологияләр һәм кешенең ышанучан булуларыннан оста файдаланган кыргалдарларның отышлы эш схемасы нәтиҗәсендә барлыкка килгән күрсәткеч. Бу хакта Эчке эшләр идарәсендә узган очрашуда журналистларга сөйләделәр. Слушай, Вас приветствует помощник банка ВТБ. Заявка на изменение основного контактного номера телефона одобрена. Для подтверждения изменения номера скажите «да». Для связи с оператором скажите «нет». вы записали? Это вот не специально сделано. Видите? Это, я считаю, что какая-то мошенническая схема. Мондый шалтыратуларны алмаган кеше юктыр. Брифинг барышында Әлмәт полиция бүлеге начальнигының оператив эшләр буенча урынбасары Марат Кадыров та искәрмә түгел. Тик сакланганнар андый кармакка эләкми. Я телефонын алмый, капкындагы бушка куелган сырны алырга ашыкмый. Узган ел дәвамында күзәтелгән охшаш схемалы җинаятьләр саны арта. Аннан да бигрәк кырыгылдарларга күчерелгән акча да арта. Ә бит бу әлмәтлеләрнең бөртекләп җыган байлыкларының суга салынуы дигән сүз. Если какие-то незнакомые номера звонят и говорят, да, что происходят какие-то несанкционированные операции с вашей картой, снимает, надо сейчас же вот произвести какие-то операции для защиты. Мы рекомендуем разговор прервать, лично прийти в банк и в банке вот тет-а-тет с работником банка объяснить, что поступил звонок, а у меня пытается снять денежные средства. Так ли это на самом деле? Ну и сотрудники банка объяснят, что либо злоумышленники, либо какие-то действительно происходили операции, но уже за этот момент можно производить уже другие разбирательства. Төрле номерлардан килгән шалтыратулардан гадәттә бер төрле сүзләр яңгырый. Сезнең хисапка куркыныч яный яки якыннарыгыз бәлага тарыды һәм башкалар. Моннан тыш узган елгы статистика буенча да төрле фактларны берләштерелгән уртак схема, социаль челтәр яки интернет аша инвестициялар хакында игълан барлыкка килә. Башта зур булмаган сумма салып, тиз арада дивидендлар алып булу мөмкинлеген хәбәр итәләр. Злоумышленники первоначально предлагают внести небольшую сумму, буквально от 10 до 20 тысяч рублей. Злоумышленники удаленным доступом устанавливают программы специальные, которые демонстрируют на экранах либо компьютера, планшета или телефона у гражданина, который инвестирует, различные графики, цифры, подъем продажи акций. И там же указывает, что вот вложенные денежные средства отображает на счету, что идет хороший подъем, и вот создается уникальный шанс, есть возможность приобрести очень хороший пакет акций за сравнительно небольшую сумму денег, да, но эта сумма денег составляет, как правило, от 500 тысяч и выше до миллиона. Шуннан соңгы механизм булайрак. Берникадәр дивидендлар күчәргә дә мөмкин, тик каймагы зуррак инвестицияләр салынгач икәнен аңлата башлыйлар. Акча юк диючеләргә кредитты әзер. Нәтиҗәдә кредит бар, акча һәм инвест мәйданчык юк. Статистика буенча мондый кармакка бюджет өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләр күпләп эләгә. Мисал өчен бер бакча мөдире шулай әйтеп 1,5 миллион сум акчасыннан колак кага. Процесс установления занимает длительное время путем направления с нашими следователями запросов в финансовые учреждения. Я уже в своих ранних выступлениях неоднократно подчеркивал, что поступление направления запроса, ответа занимает от месяца и больше. Җинаятьчеләр хәтта Эчке эшләр министрлыгының идарәләренең телефон номерларында кулланышка җигә башлаган. Технологиялар моны эшләргә мөмкинлек бирә дип чаң суга белгечләр. Моның белән көрәш барса да, иң беренче чиратта кеше үзе игътибарлы булырга тиеш. Юкка ышанмаска, ахыр чиктә таныш булмаган телефон номерларына җавап булса да бирмәскә кирәк. Рәдифә Ногманова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә 873 ишек алды исәпләнә. Аларга 12 оешма хезмәт күрсәтә. Идарәче компанияләрнең үз эшләренә бармак аша күз салганнар да, җаваплы караганнар да бар. Телекомпания безгә тамашачыларыбыздан килеп торган шалтыратулар шул хакта сөйли.
Дүшәмбе көннең эшлекле планеркасы вакытында район башлыгы Тимур Нагуманов җаваплы хезмәтләргә калабызны кардан җиренә җиткереп чистартырга һәм чыгарга буйрык бирде. Дөрестән дә 2 көндә җәяүлеләр дә, автомобильчеләр дә бу эштә аерата активлыкны күрми калмаганнардыр. Ел башыннан бирле шәһәр урамнарыннан һәм гомуми файдалануга юллардан юлчылар 30 000 кубометрдан артык кар чыгарганнар. Идарәче компанияләр хезмәткәрләре дә үз чиратында тәүлегенә 470 кубометр тизлек белән 873 ишек алдын чистарталар дип белгечләр. Бу якынча 80 КАМАЗ дигән сүз. Җәй кыры килсә дә быелгы кыш карга мул булды. Азнакай авыллары һәм шәһәр урамнарында кулларына көрәк тоткан җыештыручылар да автомобиль юллары идарәсе, шәһәрне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятие техникалары да туктаусыз эшли. Шәһәрне кардан арындыру хезмәтен безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Азнакайда кызу урак өсте ишек алдыннан корлар чыгару буенча менә шулай актив эш алып барыла. Әлеге оешмаларның бергә исәпләгәндә 4 дистәгә якын техникасы кар чыгару эшендә катнаша. Алар иртә таңнан кичке караңгыга кадәр шәһәрне кар көртләреннән арындыралар. Йорт араларында, ишек алларында идарәче компанияларның тырыш хезмәтен күрәбез. Техника белән эшләгәндә машиналар бит инде бик нык безгә кымашаулый. Без мөрәҗәгать иткәндә менә объявлениелар куябыз, машиналарга, аерым машиналарга объявлениелар куябыз. Шул вакытта әгәр дә шушында яшәүчеләр машиналарын алып безгә ничек дип әйтим, доступ ясасалар, безнең эш җиңелрәк булыр иде. Техника булганда режимны карап тормыйбыз. Безнең эштә 2 сәгать менә битте. Эштән 5-тә чыгабыз инде. Сәгать битте. Авитта да эшләделәр кызлар трактор белән. Хәзер менә тагын без эшлибез. Шулай алмашлап кайтып эшлибез инде. Бердәмлектә көч диләр. Быелгы шәһәрдән кар чыгару чараларына башка оешмалар да ярдәмгә килде. Шулар арасында УТТ, Татнефть, Прикамье предприятиеларын атап узарга мөмкин. Алда әле тагын да карлы көннәр көтелә. Шуңа күрә Алла ярдәм бирсен дияргә кирәк. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Газга тоташтыру буенча программага старт бирелгәч тә Россиядә гаризаларның саны 593 меңгә кадәр арткан. Бу турыда Россия вице-премьеры Александр Новак 25 январда газлаштыру буенча федераль штабның чираттагы утырылышында билгеләп үтте. Әлеге эш Татарстанда да җайга салынды. Татарстанда да масштаблы газлаштырып бетерү проекты нигезендә республикада барлыгы 903 торак пунктта 18 мең шәхси йорт хуҗасы газ үткәрә алачак. Газлаштырып бетерү ихтыяҗы булганнар тиешле документларын район газ эксплуатация хезмәтенә тапшырырга тиеш. Шулай гаризалар бердәм газификация оператор порталлары аша кабул ителә. К заявке необходимо приложить следующие документы: ситуационный план, копия документа, подтверждающего право собственности или иное предусмотренное законом право на домовладение, на земельный участок, на котором расположен домовладение заявителя, а также страховой номер индивидуального лицевого счета и идентификационный номер налогоплательщика, доверенность или иные документы, подтверждающие полномочия представителя заявителя. Газлаштырып бетерү кысаларында хезмәт гариза язучының җир участогы шикләренә кадәр күрсәтелә. Торак пункт кысаларында урнашкан очракта коммерцияле булмаган бакчачылык ширкәтләрендәге торак йортларда гомуми куллану шикләренә кадәр газлаштырыла ала. Алсамиров, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Тормозить зимой нужно прерывистым, аккуратным нажатием на педаль тормоза. Кышкы юлда машинада имин йөрү өчен нишләргә? Я хотел вас поздравить с этим замечательным праздником, Днем студента. Студент чак гаҗәеп бер дөнья. Ездим на отдых, не знаю, есть дача, на даче отдыхаем. Эш дигәндә мин бармам, аш дигәндә мин калмам. Татарстанлыларның ял итәсе алда әле. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Кызганыч, бик күп машина йөртүчеләр кышкы чорда машина йөртүгә җиңел карыйлар. Кышын юл транспорт һәлакәтләре саны шактый арта, ә алар белән имгәнүләр һәм үлем саны да арта. Агымдагы атна башында Әлмәт районы территориясендә 7 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 8 кеше һәлак булган һәм 8 кеше яраланган. Кышын автомобиль йөртүне куркынычсыз ясый торган кагыйдәләр бар. Алар турында алдагы материалда. Кыш автомобиль йөртүчеләр өчен елның мәкерле вакыты. Кар ява, кисәк җылыта, аннары катыра, бозлавы хасил була. Юлда юл транспорт һәлакәтләре арта бара. Кыш көне машинаны да нервларында саклап калу өчен белгечтән киңәшләр сорыйбыз.
Барысы да кышкы вакытта автомобильне хәрәкәткә әзерләүдән башлана. Билгеле факт, кышын бары тик кышкы резинада гына йөрергә кирәк. Шулай ук һәр шоферга щетка скребок кирәк булачак. Бу атрибут машина кар белән каплангач яки бозу яңгыр явып үткәннән соң мөһим. Тагын бер мөһим әйбер юдыргычның бачогына кышкы сыйыклыкны алдан җитәрлек салып кую. Юлга чыкканнан соң бер кайчанда кан белән язылган тормозлау кагыйдәләрен унутмагыз. Правильно тормозить зимой нужно прерывистым, аккуратным нажатием на педаль. Кышын тормоз педаленә алдан ук һәм аккурат басым белән басырга кирәк. Кискен түгел, салмак кына. Иң мөһиме машина ABS эшли башлаганчы туктарга тиеш. Моның өчен без машиналар арасында дистанцияны һәм минималь тизлекне саклыйбыз. Мы держим дистанцию между машинами и минимальную скорость. Кышкы юлларда еш очрый торган проблема колея. Идеаль шартларда аңа эләкмәсәң яхшырак. Тик вәзгыять шундый булып башкача хәрәкәт итеп булмаса, билгеле бер кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Если машина попала в колею, в этот момент нежелательно останавливаться. Әгәр машина колеягә эләксә, бу мизгелдә туктарга ярамый, югыйсә машина колея өстендә кала ала һәм машина алга китмәячәк. Шул ук вакытта педальгә салмак басымнар белән басарга кирәк, кинәт һәм тиз түгел. Чтобы машина не зашла, не закопалась в этой колее. Шулай ук колея буенча хәрәкәт иткәндә руль белән шоферның идарә итүе мөһим. Бер генә очракта да аны җибәрергә ярамый. Сез рульне контрольдә тотарга тиеш. Тагын экстремаль машина йөртү очракларында машинаның приводына бәйле үзенчәлекләрне белергә. Әгәр арткы приводлы машинада барганда занос барлыкка килсә, салмак кына тормозга басырга кирәк. Если же возник занос переднеприводного автомобиля, Әгәр алгы приводлы машинада барганда занос барлыкка килсә, заностан чыкканчы салмак кына газга басырга кирәк. Иң мөһиме рульне кулдан ычкындырмаска, ике кул белән тотарга һәм руль белән занос ягына борырга. и крутить руль в сторону заноса. Машина йөртүчеләр һәрвакыт юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү турында истә торырга тиеш. Руль артында булганда сез юл хәрәкәтендә катнашучы барлык кешеләр өчен дә җаваплы. Алла сакланганны саклармын дигән ничек сакланырга икәнен ЮХИДИ хезмәткәрләре өйрәтә. Юл транспорт һәлакәтләре арту сәбәпле алар мәктәпләрдә һәм балалар бакчасында әңгәмәләр үткәрәләр. Миләш балалар бакчасында кызыклы һәм мактыргыч очрашу узган. Балалар юл йөрү кагыйдәләре турында шигырьләр сөйләп, җырлар җырлап куркынычсызлык кагыйдәләрен өйрәнгән. Әгәр кечкенә балалар кагыйдәләрне әле генә өйрәнсә, укучылар аларны яттан белергә тиеш. Мисал өчен Түбән Мактаманың 2-нче, шәһәребезнең 1-нче мәктәбе, 5-нче гимназия һәм Татнефть мәктәп укучыларына төп юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерделәр. Моннан тыш балаларга тәүлекнең караңгы вакытында яктылыкны кире кайтаручы элементларны куллануның җәяүләрнең куркынычсызлыгына ничек йогынты ясауын аңлаттылар. Юл билгеләрен кабатладылар, тематик видеороликлар карадылар. Укучылар әңгәмәдә бик теләп катнашты һәм төрле юл башваткычлары шиште. Шулай ук инспекторлар медицина көллиятендә һәм шәһәр автомәктәпләренең берсендә кунак булдылар. Алар инде җәяүләр генә түгел, машина йөртүчеләр дә. Шуңа күрә аларга күбрәк җаваплылык йөкләнә. Студентларны юл транспорт һәлакәтләре статистикасы белән таныштырдылар. Тематик видеофильмнар күрсәттеләр. Һичшиксез юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә өндәделәр. Халыкара студентлар көне узганнан соң күпчелек студентларның каникуллары башлана. Быел ул 25 январдан 7 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Шуңа күрә бу студентлар өчен көтеп алынган икеләтә бәйрәм. Бигрәк тә кызыклы һәм тормышта иң истә калачак гомер аралыгына тәүге кат аяк басучылар өчен. Әлбәттә, беренче курс студентлары өчен бу көнне искә калырлык итеп оештырырга тырыштылар. Бәйрәмдә Алсу Әмиров да булып кайтты. Яшьләр һәм студентлар шәһәрен әйләнеп бара. Студентлар тормышы әлбәттә инде җырга, моңга, биюгә күмелгән. Беренче курс студентларының беренче тапкыр семестрны ябып каникулга киткән чорлары. Имтиханнар артта. Димәк, беренче ярты ел уку турында нәтиҗәләр ясап та була. Ну, дорогие студенты, естественно, я бы хотел вас поздравить с этим замечательным праздником, с Днем студента. Шунысы да игътибарга лаек. Бу көнне без беренче курс студентларының фестивален уздырабыз. Әле кичә генә мәктәп укучылары булган. Бар укырга гына кергән идегез. Хәзер күпләрегезне ныклап студентлар дип әйтеп була. Чөнки күпләрегез сессияны тапшырды. Мин сезне котлыйм. Из вас уже студенты, потому что многие сдали уже сессию. Поэтому они прошли этот маленький путь, с чем я вас тоже поздравляю. Кызлар җиткән, җәйләр киткән. Кышлар җылы якка киткән. Ә мин һаман сине көтәм. Чәчәкләрне бүләк итәм.
Быйыл студентлар көне уңайынан оештырылган гала концерт онлайн форматта үтте. Бу гала концертта шәһәребезнең төрле уку йортларында белем алучы беренче курс студентларын талантлары өчен бүләкләү тантанасы да булды. Араларында Булат Гәрәев та бар. Егет төп Әлмәтнеке, туган каласында ул җәмгыятькә файдалы булу өчен калган. Студентлар тормышым мәктәп тормышыннан бик нык аерыла диеләм. Чөнки студент тормышында үзеңнең ничектер күрсәтәләсең. Студент тормышы бик ошый инде миңа. Әлмәт студентлары һәм барлык теләүчеләр концертны популяр социаль шелтәләр аша карап үз фикерләрендә калдыра алдылар. Залда бары тик катнашучы һәм бүләкләнүче студентлар гына булды. Ләкин шуңа да карамастан студентлар күтәренке кәефтә иделәр. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Студентлар көне менә. Аңа кадәр исә Әлмәт студентлары бер-берсен бәйрәм белән котлашу өчен шәһәр күленә җыелдылар. Биредә көндезге сәгать 10-нан үзенчәлекле җыен игълан ителде. Бәйрәмдә бергә катнаша алмаучылар имтиханнардан соң килә торды. Икенчеләре исә дәрескә ашыга торды. Чараны Әлмәт нефть институты активистлары оештырган иде. Булачак нефтчеләргә изге теләкләрен уку йортының ректоры Александр Дьяконов та җиткерде. Калабыз студентлары арасында актив тормыш позициясе күрсәтүче талантлы һәм инициативалы егет-кызлар да аз түгел. Нефть институтының 30 активисты бәйрәмне масштаблы итеп билгеләп үтү өчен җыелса, кемдер 4 ел уку дәверендә бәйрәмдә беренче тапкыр катнашты. Институтта яшәп килүче күркәм традиция буенча тарихи костюмнардан чыгучы студентлар да булды. Барлык катнашучылар өчен интеллектуаль уеннар, флешмоблар һәм хәтта фәнни әдәбият буенча фал ачу да оештырдылар. Ялларны барыбыз да зарыгып көтәбез, тик вакыты килеп җиткәч, ял көнен ничек дөрес үткәрү һәр вакытта да аңлашылмый. Йоклап, ашарга пешереп, экран артында утырыргамы яки ялны эчтәлекле һәм кызыклы итеп үткәрү вариантын сайларгамы дигән сорау туа. Шуңа алдан әзерләнергә вакыт булсын өчен киләсе сюжетта безне, татарстанлыларны бу елда көтүче яллар турында сөйләрбез. Озакка сузылган кышкы каникуллар инде тамамланды, әмма күңелсезләнергә кирәкми, чөнки 2022 елда татарстанлыларны 119 ял һәм бәйрәм көне көтә. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 ял көненә кимрәк, әмма Әлмәт халкы кәефен төшерми һәм ялларга инде планнар кора. Гуляем, да, парк здоровья обязательно. С семьей, если отдыхаем. Да, в огороде шашлыки делаем на даче. Прекрасно. Отдыхать тоже надо, и работать, и отдыхать. Ездим на отдых, не знаю, есть дача. На даче отдыхаем, и работаем, отдыхаем. Все хорошо. Все устает, отдыхать тоже нужно. Или дома, или куда-нибудь ездим. 5 көнлек эш атнасында 119 ял көне булачак. Шул исәптән 18-е бәйрәм көне. Якындагы ял 23 февраль, ватанны саклаучылар көненә туры килә. Алга таба 8 март, халыкара хатын-кызлар көне. Апрельдә ай буе эшләгәннән соң 1 майда татарстанлылар яз һәм хезмәт бәйрәмен, 9 май җиңү көнен билгеләп үтәчәкләр. Ураза һәм Корбан гаете 2 май һәм 9 июль көннәрендә узачак. 12 июнь Россия, 30 август Татарстан Республикасы көне. Моннан тыш ял һәм бәйрәм көннәре арасында 4 һәм 6 ноябрь халыклар бердәмлеге һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көне дә бар. Шулай да иң мөһиме ял һәм бәйрәмнәр җиткәнен көтеп тормаска, ә хәзерге вакытта булган вакыйгалардан ләззәт табып яшәргә. Ә хәзер спорт яңалыкларына, аның белән сезне Лина Хәсәншин таныштырыр. Әлмәтнең грек-рим стилендәге көрәшчеләр Идел буе федераль округы беренчелегеннән Татарстанга һәм Әлмәткә алтын һәм көмеш медаль алып кайтты. 2005-2006 елы көрәшчеләр арасында Киров шәһәрендә узган ярышларда 250 көчле спортчы катнаша. Татарстан Республикасы җыелма командасы составында Әлмәтне Олимпия резервы спорт мәктәбенең 6 көрәшчесе тәкъдим итә. Көмеш призер Ибрахим Кәримов, Идел буе федераль округы беренчелеге җиңүчесе Самандар Мадумаров. Әлмәт көрәшчеләренә Россия беренчелегендә уңышлы чыгыш ясау телибез. Зәй шәһәрендә 2006-2007 елгы үсмерләр арасында Ринат Фәрдиев истәлегенә көрәш буенча бөтен Россия ярышлары узды. Әлмәтнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбе көрәшчеләре үз авырлык категорияларында яхшы нәтиҗә күрсәтә. Алексей Сергееванов һәм Осман Махмич беренче урын ала һәм спорт мастер кандидаты нормативын үти.
Түбән Кама шәһәрендә ирекле көрәш буенча ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында Татарстан Республикасы ачык чемпионаты узды. Ярышларда Алабуга, Казан, Яршаллы, Мамадыш, Әлмәт, Түбән Кама шәһәрләре, Тәтеш һәм Байлар сабасы, шулай ук Пенза өлкәсеннән 97 спортчы катнашты. Әлмәтне Олимпия резервы спорт мәктәбенең ирекле көрәш бүлегендә шөгыльләнүче 6 кызы һәм 2 үсмере тәкъдим итте. Нәтиҗәдә 2нче урын ияләре Диана Рискова, Ольга Еланская, Елена Потапова, мактаулы 3нче урында Айгөл Нуриева һәм Сабина Миндиярова. Көмеш триатлон. Петрозаводск шәһәрендә кышкы триатлон буенча Россия кубогының 3нче этабы узды. Ярыш нәтиҗәләре буенча Әлмәтнең футбол буенча спорт мәктәбенең триатлон секциясендә шөгыльләнүче Анастасия Веретенникова һәм Александр Баженов 2нче урын ияләре булды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.